Штраф кәгазьләре килү һәр кемне сагайта. Бигрәк тә гаепсез булып та юл кагыйдәләрен бозгансыз дип җибәрелгән түләү кәгазьләре аптырашта калдырырга мөмкин. Безнең хәбәрчеләребез дә шундый очракның шаһиты булды. Александр Лебедевка сәлам хатлары шактый җибәрелгән. Әлбәттә, уларда хәл-әхваль соралмый, юл кагыйдәсен бозган өчен түләү суммасы язылган. Гаепсез килеш, гаепле итеп куюлары әлбәттә табышмак. Мне почтовый ящик прислали на мой адрес, мою фамилию. Но я думал, мне штраф, да, открываю. Мин башта беренче штрафны алдым. Бәлки ялгышканнардыр дип уйладым. Бер атнадан соң тагын штраф килде. Аннары тагын. Барысы да 2,5 мең. Фото буенча Ford Kuga машинасы, минем номер, хәрефләр дә бер. Юл камерасы аша күренгән соннар Александр машинасыныкы кебек үк. Әмма машина маркасы башка. Ул шул ук көнне ЮХИДИга барып, гариза яза һәм штраф гамәлдән чыгарыла. Заманча фото һәм видеофиксация комплекслары юлларда бер юлы 50-дән артык хукук бозу очрагын терки ала. Әмма техникада ялгыша. Беренче чиратта алар тизлекне ачыклауга кагыла, әмма камера номерны ялгыш күрсәтми. Белгечләр бер үк төрле соннар булу сәбәбен алдау схемаларын куллануда күрә. Когда камеры снимают одинаковые идентичные номера. Камераларда бер үк номерлар теркәлгәндә, мөгаен кемдер ялган номерларда йөри, яисә машина йөртүчеләр үзләре алыштыра. Камера хаталары минималь. Татарстан дәүләт автоинспекциясе да номерларны үзгәртү очраклары артуын раслады. Мондый хукук бозучылар буенча хәзер тикшерү бара. Инде ялган номер куллану очракларын белүчеләргә ЮХИДИга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Шулпан Әмири, Айнур Вәлиәхмәтов, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.